Алелек. Алтыным тием. Матукайым, моторым. Кояшкайым, алтынкайым. Хәсенчик. Алтыным, аппагым. Бәпесем. Кояшым. Моторым тейм инде. Бәләкәсем, үскәнем, иңлиш кулланганым. Дип әйтәм. Айлин, нишләп болай айтаһың? Хәсен тимә уға шунда. Кыдым, булайтма. Карады монда. Хәзер 5 килә тейм. Я. Нимә булды тагын? Күрәтәм, башкортса тапһам башкортса күрәтәм, татарса һәм иптәшем төрксә янһүрәт алды да төрксәне күрәтә. Без күрһәтмәйбез. Ул янһүрәттерде карай, менә телевизордан, ютубтан карай, нидер йырлаган, нидер карай. Безнең советский мультиктар инде. Хәйләт торганым, Простоквашино, ну погоди. Иң башта мин беләм тик фикселәр мультфильмын һәм ютубта это не можно сказать, не так самый. Ниндидер малай турында, уның эте бар, гаиләһе бар. Йөрү инде эзләп, нидер эшләп. Дозированный гына Тамыр телеканалында кайбер башкортсам етекәзә һәм бүре турында. Шуны күрһәтергә тырышабыз кайһы вакытта, руссадан алганда битгә миу охшай. Без Тамыр каналын карарга яратабыз башкорт телендә. Тамырда теге байтус һәм зурактар өсөн аюдар турында мимимишки шуны макта карай инде. Пчелка Майя. Аю булһа аюга охшаһын дигән шундайрак төрле теге футуристический авангардный мультиктарда үзем дә яратмыйм, балага ла күрһәтмәйм, чөнки уга аңлатып булмай булмана нимә икән дип теге смешарик хамактарда. Әллә татарса булгас башкорт теленә якынрак дип үзем кызык күреп татарса күрәтә башлаганым. Булай башкортса ютубтагы мультиктарда да карап сыктык инде янгырыктар. Племенницалар күрһәттеләр, что ютубта можно хайларга, нинди телдә хочеш инде. Авыл хәзер хайлай һәм күбрәк аңгардым инде вьетнамский, корейский и английский телендә карай. Русса не так уж инде. Онда аюлар турында мультфильм бар, балкорттар турында мультфильм бар. Ну, русса инде башкортса ничектер карамай, белмәйм нимәгәдер охшамай. Иң баштан алып шул фикселәр татарча дигән ютубта сыгам шуны карамак. Әкиятте мин үзем уйлап сыгарам. Ак куян, йомшак куян, безгә кунакка килгән. Мин моны ак куян, йомшак куянды, ул хәзер шигырь күп мине өйрәтәм инде, потому ни рәхәт кенә бит инде. Әкияттән колобокты, ул колобокты яттан белә. Козлята, исемере козлят дигән һәмак. Етекәзә турында шуны туралы сөйләйм. Шантыгы. Төлкү турында ярата. Хитрый жит. Беренче әкияте Шалкан. Беренче моны әкиятте бергәләп һөйләйбез. Мин моны һөйләй баштайм, ул күзләрне белгән күзләрдә кыстырып һөйләй. Ул Юмра әпәк әйтеп инде, колобок инде русса Юмра әпәк, ней, шайтып бүре, куян дип үзе атай мин һөйләгәндә, ней, миңа ни искәртеп тора моны бүрене әйтмәнең, аюда әйтмәнең, мин теге кыскартып һөйләйм дигән. Һәм без аны рольләргә бүлеп һөйләйбез. Ирем, мин и Сәлимәнең үзен подключать итәбез инде шайтыгы роль менә инде һәр юдден әйтеп үзгәртеп ул шулай ярата. Йырлата миннән гәләби менән бабай хыр йоклай, яндарында бер бәпәй һикереп төшеп уйнай шул йырда ярата. يبقى